болды, Руслан? Әйдә, киттек, соңынан алатырын вақыт жоқ. Жоқ, тоқтай кетті, тапшыру бара бейді. Тоқшу, сәлем, достар, эфирда Яшар Толшысының мен Шулпан һәм Руслан. Шулпан, әйдә, вақыт жоқтың киттік. Қоя, Руслан, қоя барабыз. Мында ялгыш кына килеп эләктек. Ләкин мин аларны җиңеп, менә шушы зур җиңүемә ирешә алуыма бик шатмын. Бүгенге көндә мәктәп программасын туган телдә үзләштерү өчен яңадан яңа мөмкинлекләр ачыла. Мин бу атна эчендә бик әйбәт инглиз телен белдем һәм японча сөйләшергә өйрәндем. Руслан, қойда шығабызсың бұзың, аталі? Шулпан, міне қарап. Мен әлі жайның башығына деп ойлап үйрейдім, әйме? Енді жайның бірінші айы озып кеткен, енді жайның ортасы яқылаша екен. Әлі менің жайны көргенім де жоқ. Әлбәтті шулай енді рәхат бір олға шулай тез бітті. Тез озып кетедік, Шулпан. Ішлей әлі құяш та көрген жоқ. Жайның ортасы жейт әмесің айткенім бойынша. Қысқасы сенімлі сүз күраштерге уақыт жоқ. Тоқта, Руслан, тоқта. Нәрсен шулай тер-тепсіз тігінде мұнда жүгіріп үйресің кен шынада жей ұзған сезмейшексің. Жетшерге керек бейді, ешілергесі. Ең башта тынышлан, еңбі? Біз барысына жайлар, біз тек башта видеозыма қарап алып. Шулпан, әйден видеозымыны бара-бара қарайбыз, емі? Әйде. Яшьләр тукталышы һәм без яшьләр көнендә Казанның Урам экстрим паркында бүген чын мәгънәсендә заманча яшьләрчә безнеңчә сезнең дә әлеге мөхиттә булып кайтасыгыз килсә, безнең белән калыгыз. 26 июньдә яшьләр көне уңаеннан Росмолодежь, Мәгариф, карьера һәм ял итү фестивальләре уздырды. Я думаю, что сегодняшний день молодежи, который проходит в Казани, он самый масштабный за всю историю проведения этого праздника у нас в Республике Татарстан. Все площадки работают, прекрасная обстановка на любой вкус. На мой взгляд, вот во всем многообразии получилось сделать такой праздник для нашей разной молодежи, в которой любой найдет что-то для себя по вкусу. Но вот этот масштаб, он объясняется тем, что за всю историю празднования Дня молодежи вот так вот всерьез и масштабно Росмолодежь включилась в этом году, и Казань стала одним из 10 регионов, в которой так масштабно празднуется День молодежи. Чыннан да биредә һәр кеше үзенә ошаган шөгыль таба алды. Мәсәлән, уличная классика фестивале. Бу фестивальне күрергә һәм катнашырга дип Казанга Россиянең 56 төбәгеннән 500дән артык кеше гариза биргән. Спортчылар берничә юнәлештә ярыштылар: скейтборд, баскетбол, BMX, паркур, кик-скутер. Спорт чаралары да күп иде. Мәсәлән, пинг-понг буенча ярыш. Без милли китапханә интерүткәрә торган прыг-скок турнирында, стәр теннисы буенча прыг-скок турнирында катнашырга булдык. Без командада 3 кеше, командадагы бер кыз тәкъдим итте дә, без ялларны бергә үткәрергә булдык. Биредә джиу-джитсу буенча ачык тренировка баран һәм һәр теләүче бирегә килеп, әлеге тренировкада катнаша ала. Мин әлбәттә телим. Расскажите, пожалуйста, что из себя вообще представляет данный вид спорта? Вообще входит ли это в вид спорта? Это один из видов борьбы, который сейчас очень активно развивается во всем мире, в том числе в нашей стране. Количество клубов растет быстро, в нашем городе в том числе. И вот мы проводим сегодня открытую тренировку. Толкаете колено, руку в сторону, теперь рука за таз, тянете к себе. Это называется крюк. Раз, крюк, два. Теперь рука идет по локоть, вторая рука идет сверху, прячется за затылок. Стойте. Вот сюда, за затылок. Голову рядом с моей головой. Надо сжимать руками сильно внутрь. Жмите. Еще сильнее. Мне кажется, вам больно. Нет. Это очень хороший инструмент, чтобы использовать его в качестве самообороны. И в моем понимании это борьба, которая может подойти абсолютно любому человеку. Менә шулай без монда ялгыш кына килеп эләктек һәм мин бер прием белән самооборона буенча кирәге чыкмас дип ышанып калам, ләкин куркып торыгыз, мин хәзерләнгән нәрсәләр белән.
Спорт һәм экстрим белән кызыксынмаучылар өчен фестиваль программасына белем бирү блогы да кертелгән иде. Алар волонтерлык, эшкә урнашу, финанс белеме һәм башка кызыклы темаларга сөйләштеләр. Шулай ук диджей-сетлар, бию буенча батл һәм кибет майданчыклары да бар иде. Ләкин алары да гади генә түгел, биредә секонд-хендлар эшләде һәм мәктәп укучылары кул эшләре сатты. Без бүген сатабыз бисердан әйберләр. Мин үзем аларны ясыйм. Мин үзем мәктәпне защищать иттердем шулай инде әйтергә. Но бүтән украшенияларны мин үзем ясаган идем. Менә мине просто приглашать иттеләр, билделәр, то что мин бисердан ясыйм. Шуңа күрә мин менә монда. Төп сәхнәдә иртәдән төнгә кадәр заманча музыка яңгырады. Шараның хедлайнерлары Иванушки International, Dava, MC Сенечка һәм башкалар. Яшьләр көненең иң көтеп алынган кунагы Нилета иде. Ләкин ни кызганыч, бүген сәхнәдә бер татар артисты да чыгыш ясамады. Жыр, бию, музыка, спорт, төрле лекториялар һәм остаханәләр. Бүген биредә һәр кеше үзенә ошарлык шөгыль таба алды. Һәм миңа калса, бүген яшьләр категориясына кергән 18 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган кешеләр генә түгел, күңелендә үзен яшьләрчә хис иткән һәр кеше күңелле вакыт үткәрде. Руслан әфәнде, мин сезнең барлык симптомларыгызны өйрәндем һәм диагнозыгызны билгеләдем. Ул да булса, эш пешергәч ашык-пошык тик тумага җитешмәү. Нәрсә? Кыскасы, сезнең диагнозыгыз тынгысызлык. Шулай дип язып куйдым. Нинди тынгысызлык булсын, ул тынгысызлыкка вакыт та юк әле шуфан. Менә җәй заманда вакыт шаба җитешеп булмый, тынгысызлыкка. Тынычланыгыз. Мин сезгә ничек ярдәм итәчәгемне беләм. Ничек инде? Менә карагыз, бөтен проблемаларда уй-фикерләрдән башлашлай бит, ул психоматикага бәйле. Һәм сезгә уйларыгызны бушатырга кирәк. Ничек уйны бушатып була? Ничек? Әлбәттә инде, видеозма карап. Карыйк. Карыйбыз. Сәлам, дуслар. Без хәзер Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Биредә 8-нче бөтен Россия татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары корылтайы кысаларында пленар утырыш уза. Сәйдәш мәдәният үзәгенә килгән республика президентын каналыбыз алып баручылары шундый шигырь белән каршы алды. Тәүлек буе эшләүче Шаян ТВ каналының туган телне өйрәтүдә роле бик зур. Моны пленар утырышта Татарстан Республикасы мәгариф министры Илсур Хадиуллин да ассызыклады. Президентыбыз карары белән балалар өчен махсус канал Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе эшләй. Интернет шелтәләрендә трансляцияләнә. Кыска гына вакыт эчендә әлеге мәйдан бик күп йолдызчыкларны кабызды. Һәм телебезнең кулланыш даирәсен бермә-бер киңәйтте. Татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары корылтайы 4 елга бер тапкыр узучы зур чара. Съезд 27 июньнән 29 июньгә кадәр Казанның төрле мәйданчыкларында урын алды һәм пленар утырыш белән тәмамланды. Быел анда илебезнең төрле төбәкләреннән 400-гә якын кеше катнашты. Пленар утырышта туган телләрне укытуның яңа методикалары, мәгариф һәм белем бирү системасындагы үзгәрешләр, милли үзаңны саклау турында сөйләшелде. Шулай ук биредә һәрбер регионда туган телләрне өйрәнү үзенчәлекле булуы ачыкланды. Безнең Киров өлкәсендә чит регион булганлыктан татар теле белән кыенлыклар бар. Әмма ләкин безнең чын татар авыллары бар Киров өлкәсендә. Татар мәктәпләре сакланып калган әле. Теге татар мәктәбе булмаса татар теле укытабыз индеме? Без үзебезнең телебезне онытмаска, югалтмаска тырышабыз. Бик күп чаралар уздырабыз. Пленар утырышта татар телен өйрәнүнең яңа методларына багышланган проектлар турында да сөйләделәр. Аларның берсе Казан шәһәренең 2-нче татар гимназиясе булдырган татарча онлайн мәктәп.
Онлайн мәктәп җир шарының теләсә нинди урыныннан туган телдә белем алырга мөмкинлек ачачак. Рамил Рашидович, бу идея сезгә ничек килде? Заманында икенче татар гимназиясының тәҗрибәсе белән таныша башлагач, нәкъ шушы идея башыма килгән иде. Биредә тупланган бай тәҗрибәне һәм укытучыларның осталыгын дип әйтик инде, алдынгылыгын ничек тә булса заманча тарихка кертеп калдырасы килгән иде. Сез ничек уйлыйсыз, мәктәптә русча укыган бала өенә кайтып татар теленә күчәләчәкме? Рус телендә балачактан әгәр дә син белем алсаң, авыррак. Ләкин инде гаиләдә, мәсәлән, туган телгә карата мөнәсәбәтне югары тотсалар, ул очракта минемчә әле шанслар бар. Курултайның мөхтәрәм кунагы, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев укытучы эше бөек эш булуын әйтте. Җиңел эш түгел. Җиңел була алмый. Әгәр дә барыбызда бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Пленар утырыш йомгаклавында республикабызда туган телләрне, шул исәптән рус телендә өйрәнү хакындагы төрле сорауларга җавап табылды. Президент татар мәдәниятен саклауга һәм үстерергә юнәлгән чараларның артуын ассызыклады. Республикабызда туган телләрне өйрәнү өчен барлык мөмкинлекләр булуын әйтеп китте. Рөстәм Минниханов укытучы хезмәте авыр булуына карамастан, аның кирәкле икәнен билгеләде һәм барлык делегатларга да рәхмәтен белдерде. Үзебезнең телебезне шулай яратып эшләгәнебез өчен, әгәр дә без булмасак, ул бер шәй дә кирәк түгел. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай бергә булыйк. Biz biz buldiramiz. Buldirmagan yerlerde var, no buldırga tırışırız. Rahmat barınızga da. Нишесең, Руслан? Менә Шулпан, җәй көне эшләремне барлап, җайлап тәртипкә салып чыгам әле. Барсына җитешергә кирәк. Онсы әлбәттә кирәк әйбер. Ләкин син барыбер үз өстенә бик күп алма инде. Шикеннары тагын монсына җитешмим, тегесенә җитешмим дип чыгып йөри башласаң. Шулпан, дөресрәк әйткәндә, менә язганнарыма күз салган, мин инде хәзер җитешмим икән үз эшләргә. Туктай, Руслан, әйдә менә болай эшлибез. Менә кара, без синең белән ел сайын җәй алдыннан җәйгә планнар төзибез шулай бит? Бәлки, быел без синең белән планнар төзмәбез. Чөнки кай вакытта иң кызыклы җәй ул планлаштырмаган җәй булып чыга. Ничек уйлыйсың? Бик шәп фикер дип уйлыйм. Урысча әйтмешли, спонтанный очрашулар, спонтанный күрешүләр күпкә кызыграк истә кала торган була дип. Бәлки безгә нәкъ шулай бер кирәктер. Ничек уйлыйсың, әйе бит? Бик шәп фикер, Шулпан. Һәм шулай ук минем башыма да бер шәп кенә фикер туды. Хәзер көтелмәгәнне эшлибез, Шулпан. Нәрсә микән көтелмәгән? Язма карыйсың, нәрсә әйтергә? Сәлам, дуслар, без сезнең белән хәзерге мизгелдә Идел яшәр үзәгендә һәм монда 27нче тапкыр республика күләм алтын каләм фестивале үтә. Әйдәгез әле журналистика мөхитенә бергәләп чумыйк. Киттек! Быел алтын каләм фестивале үз ишекләрен 27нче тапкыр ачты. Бирегә Татарстанның төрле районнарыннан оста телле, үткен сүзле, сәләтле яшьләр җыелды. Алтын каләм фестивале яшь журналистлар әзерләүгә үз көчен куйган иң зур фестивальләрнең берсе дип санала. Нәкъ ул әлеге һөнәрнең барлык нечкәлекләрен ачарга ярдәм итә һәм эшнең икенче ягы белән таныштыра. Айгөл, сәлам, менә бераз эшләп китәле. Син бит инде быел беренче тапкыр алтын каләм фестивалендә катнашасың. Менә синең бераз хис кичерешләреңне беләсебез килә иде. Чыннан да мин алтын каләм фестиваленә беренче тапкыр килдем. Бу елны дөресен әйткәндә, мин әлеге фестивальгә килгәндә, монда шул кадәр көчле шул барасыдыр дип уйламаган идем. Дөресрәге мин монда ял итәргә дип килгән идем, ләкин бераз гына килеп чыкмады. Йокысыз төннәр, гәҗит чыгару, булар барысы да әлбәттә шәп, ләкин күпмедер дәрәҗәдә барыбер арыта. Белгәнемчә, син үзеңдә әйттең, син төрле редакцияларда, төрле журналларда инде үз эшеңне алып барасың. Менә ничек сиңа менә алтын каләм фестивале һәм гомумән аерым менә редакцияларга язу менә ничек ул ике төрле әйберме?
Әлбәттә, син, мәсәлән, ялкын, идел журналларына язганда, синең вакытың шикләнмәгән. Син нәрсә уйлыйсың, илһам көтеп утырырга мөмкин. Алтын каләмдә сиңа билгеле бер дедлайн куялар, һәм син әлеге вакытка сыешырга тиешсең. Фестиваль 2 этаптан тора. Беренче этап читтән торып, жюри әгъзалары портфолио буенча кандидатлар сайлап ала. Икенче этап финал. Фестивальнең сайлап алу турын уңышлы узган катнашучылар Идел яшьләр үзәгендә җыелып, көч сынаша. Мин алтын каләмгә инде 3нче ел киләм. Беренче елда мин әле монтажды белмәйдем. Мин килгәч, үземне монтажларга өйрәнергә теләвемне әйттем. Һәм мине өйрәттеләр. Һәм шуннан бирле мин хәзер инде 3нче ел монтаж булып киләм алтын каләмгә. Димәк, сине алтын каләм бик күп шундый ысулларга өйрәтте дип булаймы? Әйе. Менә синең өчен алтын каләм нәрсә ул? Минем өчен алтын каләм ул гаилә. Бирегә килгәнсең икән, син инде җиңүче дип юкка гына әйтмиләр. Фестиваль нәтиҗәләре буенча жюри әгъзалары тарафыннан түбәндәге номинациялар буенча җиңүчеләр билгеләнә. Һәр юнәлеш буенча 1нче, 2нче һәм 3нче дәрәҗәдәге лауреатлар. Фестиваль ачышы дип аталган махсус номинация һәм әлбәттә инде төп бүләк Гран-при. Быел фестивальнең Гран-при иясе татар басма журналистика юнәлешеннән Балташ кызы Гөлназ Әхмәдиева һәм рус басма журналистика юнәлешеннән Софья Волоснова зур җиңүгә лаек булды. Әлеге җиңү аларга Казан Федераль университетының журналистика факультетында бушлай уку хокукы бирә. Минемчә, бу фестивальнең киләчәге дә бар, тарихы да бик зур. Чөнки 27нче тапкыр без аны үткәрәбез һәм елдан ел тагын да кызыграк, тагын да көчлерәк программада катнашучылар да, әле генә пресс-конференция үтте һәм бик кызыклы сораулар бирәләр, кызыксыналар һәм монда 7 яшьлек катнашучылар да бар, инде 17-18 яшьлекләр дә бар. Минемчә, аның әһәмияте менә шул мөмкинлек, яңа мөмкинлек бирүдә. Обладателем Гран-при фестиваля «Алтын каләм» «Золотое перо» становится Гульназ Маликовна Ахмадиева, Новороссийский муниципальный район. Именно Гульназ получает возможность обучения в Высшей школе журналистики и медиакоммуникации Казанского федерального университета. С чем мы поздравляем от всей души. Әлбәттә, беренче тапкыр килгәндә берничек тә син журналистиканың серләренә төшенеп бетә алмыйсың. Һәм инде бәлки 3нче тапкыр килгәндә дә синең килеп чыкмаска мөмкин. Ләкин минем әйтәсем килә шуны, җиңел генә бирелгән җиңү ул җиңү түгел. Һәм әлбәттә, минем әлеге юлымда да төрле авырлыклар булды, ләкин мин аларны җиңеп, менә шушы зур җиңүемә ирешә алуыма бик шатмын. Алтын Җәйге каникуллар минем иң яраткан вакытымның берсе дисәм дә була. Чөнки укыра барырга түгел, син рәхәтләнеп ял итәсең һәм вакытыңны кызыклы үткәрәсең. Ә менә без бүген танышачак яшьләр вакытларын кызыклы гына түгел, файдалы да үткәрәләр. Ни өчен дип сорасагыз, җавап гади. Алар сәләттә ял итәләр. Быел республикабызның төрле почмакларында һәм Башкортстанда 22 сәләт аланы эшләп килә. Шулай ук Татарстанның Биләр тарихи археологик музей тыюлыгында 6 халыкара сәләт яшьләр уку-укыту форумы уза. Беренче сәләт аланнары үз эшләрен инде май аеннан башлап җибәрде. Һәр сменаның үз юнәлеше һәм үзенчәлекләре бар. Мәсәлән, Йылдызы базасында узучы сәләт тел сменасында телләрне өйрәнүгә аерым басым ясала. Сәләт аланнарында һәр уку-укыту программасына зур өстенлек бирелә һәм һәр аланда ул үзенчәлекле. Нәкъ безнең аланда без телләр һәм илләр мәдәниятен өйрәнәбез. Төшке ашка кадәр балалар 3 дәрескә баралар. Ул да булсаларның сойланган 3 чит теле. Ләкин бала татар телен белмәсә, ул әлбәттә татар теле дәресләренә дә бара ала. Төшке аштан соң балалар күп төрле остаханәләргә бара алалар. Ул да булса бию, бисерплетение, әлбәттә спорт, төрле очрашулар да була. Безнең чакырылган кунаклар белән. Кыскача әйткәндә, балаларның үсешенә бик зур басым ясала.
Аланнарда программага гына түгел, балалар белән эшләүче кадрларга да зур игътибар бирелә. Бары тик югары белемле остазлар гына дәресләр бирә, мастер-класслар үткәрә. Һәм әйдәманнар мәктәбен узган иң шәп әйдәманнар гына балалар белән эшли. Сәләтнең тагын бер үзенчәлеге шунда. Бирегә гадәттә остаз булып та, әйдәман, башҗитәк булып та, кайчандыр үзләре сәлкеш булышлар килә. Әйдәман булу ул иң баштан ук сәлкеш булганда ук миңа нидер бер мөгъҗизалы, шундый кызык эш итеп тоела иде. Һәм балалар белән эшләү ул һәрвакытта да энергия бүләк итә. Һәм шул энергия белән син тулыланасың, шул энергия белән син дөньяга карашын үзгәртәсең, һәм шушы энергия сиңа ничектер елмаеп бирергә, кайвакытта теге якын туймаганда да, хәлем булмаганда да шулай иттереп, аларның елмайларын күргәч, үзең дә шатланып китәсең, сикереп йөри башлыйсың инде. Сәлкешләр белән эшләүчеләр генә түгел, балалар да зур сайлау аша уза. Сәләт аланнарында ял итәргә теләүче балалар махсус сайтка үзләренең портфолиоларын туплап, гариза җибәрә. Оннан аланнарның баш җитәкләре шушы уңышлар нигезендә иң-иңнәрен сайлап ала. Шуңа балалар өчен ел дәвамында актив булу, җәйге елны сәләт аланнарында уздыру өчен зур мотивация булып тора. Сәләткә эләгер өчен бик активный булырга кирәк. Төрле конкурсларда мин катнаштым һәм бик күп җиңүләр яуладым. Бу елда мин абыем һәм апам белән монда килдем. Мин сәләтне бик яратам, аңарга һәр ел кайтам. Сәләткә беренче тапкыр килдем. Сәләттә бөтен нәрсә ашый. Әйдәманнар да бик яхшы, яшь, шул яшь булу бик ашый. Сәләткә килдем, чөнки сеңелем теге елны монда иде. Ул кайтып күп сөйләде, анарга бик ашады. Миңа да бик каты киләсе килде. Менә килдем, бу елны 2 ел. Мин сәләтлегә дуслар белән килдем. Сәләттә бик күп телләр өйрәнергә була. Мин бу атна эчендә бик әйбәт инглиз телен белдем һәм японча сөйләшергә өйрәндем. Вакытларын файдалы үткәрүче яшьләрнең сезгә дә теләкләре бар. Җәйләрегез күңелле үтсен! Менә сиңа, Руслан көтмәгәндә эшләү яхшы диде, каядыр качып югалды. Бигрәк сәер кеше инде. Ярый, дуслар, безнең бүгенге чыгарышыбыз ахырына якынлашты. Сез дә җитешми дип җыйны кумагыз, аның һәр мизгелен тиеп яшәгез. Бүгенгә без сафлашабыз. Хуш-хуш. Бетте дәмне инде. Руслан, син бит каядыр югалдың, көтмәгәндә нәрсәдер эшлим дип. Мен дә теге көтмәгән әйбер, истә күңелгә кирип кала дип, менә син кайфын күтәрергә дип, көтмәгәндә генә сиңа күчтәш дип туңдырма алып килгәнем. Син тапшыруны бетереп тә куйгансың. Рәхмәт. Киттек әйдә. Әйдә киттек. Кайфың булдымы инде? Булды, рәхмәт Гүзәл.